Хәерле җомга киче белән сезне, хөрмәтле телевизор караучылар! Саба дулкыннары телевидениесендә сезне яңалыклар белән танышырга чакырабыз. Атна информацион программасы студиясендә сезне мин, Гөлназ Гатауллина сәламлим. Бүгенге чыгарылышта. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары башланды. Саба районында Урманнарны саклыйк Бөтенроссия акциясе старт алды. Финанс хезмәтендә булучылар бу атнада һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Ә хәзер барысы турында тулырак сөйләрбез. Бу атна башыннан районыбыз авылларында халык җыеннары старт алды. Аларның беренчесе Тимершык һәм Шыңар җирлекләрендә үтте. Авыл җирендә яшәүчеләр белән елга ике тапкыр җыелышып сөйләшү, фикерләшү гадәти бер хәлгә керде. Хәзер инде халык җыеннарны көтеп тора. Узып баручы атна барышында авыл җирлекләрендә җыеннар башланып китте. Аның беренчесе Тимершык авыл мәдәният йортында үтте. Җыенга биш авылдан килгән халык җай гына урындыкларга кереп урнаштылар. Иң элек алар Саба дулкыннары телевидениесе әзерләгән районыбызның биш еллык эшчәнлегенә хисап репортаж карадылар. Аннары трибунага Тимершык авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев күтәрелде. Соңгы елларда Тимершыкта һәм калган дүрт авылда күзгә күренеп төзелеш, юл салу, эшмәкәрлек, үзмәшгульлек кебек эшләр алга киткән. Авылларда гомер итүчеләр тормыш-көнкүреш шартларыннан канәгать, яңа йортлар салына, яңа гаиләләр арта, балалар туа, чишмәләр ремонтлана. Боларның барысы хакында да Айдар Хаҗиев үзенең докладын слайдлар белән бергә үреп алып барды. Аннары сүз Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннехановка бирелде. Рәис Нургалиевич үзенең чыгышында һәр эштә активлык күрсәткән авыл халкына рәхмәт әйтте, сәламәт булып яшәүләрен теләде һәм залдан сорау бирүчеләр булырмы диде. Тимершык авылында үткән халык җыенында залдан сорау бирүчеләр булмады. Алдагы тукталыш Шыңар авыл мәдәният йортында иде. Әлеге бина Капиталь ремонттан соң, халык җыеннарын икенче тапкыр кабул итеп ала. Авыл мәдәният йорты, китапханә хезмәткәрләре фойега үткәннәрне искә алу өчен күргәзмәлекләр ясап куйганнар. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк, диләр бит. Әлеге күргәзмәлекләр уйланырга мәҗбүр итә. Шыңар авыл җирлеге башлыгы Алмаз Гарипов доклады һәр башкарылган эшне үзенә сыйдырган. Ул бәйнә-бәйнә барысын да аңлатып сөйләде. Залдан сораулар бирүчеләр дә булды Шыңарда. Чулпыч авылында гомер кичерүче Саимә ханым Гатауллина өч балалы әниләргә йорт салу өчен җир кишәрлеген үз авылларыннан бирсеннәр иде, диде. Мал-туар асраган хуҗалыкларга азык табу авырлашты, аны хәл итеп булмасмы, диде. Авылдашларын үз җирләрен чүп-чардан, үскән үләннәрдән чистартып торырга чакырды. Сорау бирүчеләр арасында Илдар Хәйруллин да бар иде. Ул тумыштан инвалид кеше. Торак мәсьәләсен хәл итү өчен ул район башлыгыннан ярдәм сорады. Җыенда яңгыраган сораулар җавапсыз калмас, әлбәттә. Рәис Нургалиевич шыңарлылар алдында чыгыш ясап, районыбыз һәм республикабыз ирешкән уңышлар хакында сөйләде, Сәламәтлегегезне саклагыз, башкарган эшләрегез өчен рәхмәт сезгә, диде. Җыеннардан соң район хакимиятендә эшләүчеләр, Шыңар һәм Тимершык командалары арасында баскетбол ярышлары булып узды. Атна дәвамында халык җыеннары башка җирлекләрдә дә барды. Кичә район прокуроры Зөфәр Абитов, район башкарма комитеты җитәкчесенең инвестицияләр һәм территориаль үсеш буенча урынбасары Илнур Котдусов һәм районыбызның берничә эшмәкәре видеоконференция элемтәсе буенча киңәшмә эшендә катнашты. Эшмәкәрләрне борчыган сораулар һәм аларны хәл итү юллары хакында тулырак алдагы сюжетта. Киңәшмәне онлайн режимда Татарстан Республикасы прокуроры урынбасары Юлия Наумова уздырды. Җаваплы җитәкчеләрдән тыш Татарстан Республикасы бизнес-омбудсменының Саба районындагы җәмәгать вәкиле Алим Галимуллин, районның фермерлар ассоциациясе рәисе Райнур Әхмәтов, Саба индустриаль паркы директоры Илшат Хуҗин, крестьян-фермер хуҗалыгы рәисе Илфир Садыков катнашты. Безнең инде ул традициягә кергән мероприятие. Кварталга бер мәртәбә без эшмәкәрләр белән, прокуратура хезмәткәрләре белән очрашабыз. Булган мәсьәләләрне тикшерәбез, хәл итәргә тырышабыз булганнарын. Бу киңәшмәләрдә күтәрелгән вопрос һәрберсе уңай хәл ителә дип әйтергә кирәк. Инде иртәгә хәл ителде дип әйтмәсәк тә, алар эшкә алыначак. Кайсына таләп ителә законнар кабул итүне, булган законнарны усовершенствовать итәргә туры килә кайсы берсе буенча. Шуңа күрә алар берсе дә игътибарсыз һәм инде Дәүләт ярдәмсез, прокуратура ярдәменнән башка калмый. Иң элек үз соравы белән Илшат Хуҗин мөрәҗәгать итте. Яңа үзгәрешкә нигезләнеп, хәзер җир салымының унга тапкырланган ставкасы буенча сәнәгать эшләре өчен җир биләмәләрен сатып алу хокукы кире кагыла. Җирне кадастр кыйммәтенең 100 проценты күләмендә генә сатып алырга мөмкин. С внесенными изменениями 12 марта 2021 года номер 124 Цена земельного участка устанавливается в размере 100% от кадастровой стоимости, что затрудняет привлечение резидентов в парк. В связи с этим просим вас содействовать в решении данной проблемы. Корылык елы белән бәйле рәвештә фермерлар дәүләт ярдәме сорый. Бу мәсьәлә буенча сөйләшүләр бара, проблеманың уңай хәл ителүен көтәбез, дип җавап бирелде. Моңа өстәп, коллектив хат белән мөрәҗәгать итәргә кирәклеге ассызыкланды. Из бюджетных средств мы сделали проекты сокращения санитарно-защитной зоны Сибирязанного скотомогильника, который находится на юго-востоке села Шамардан, в 150 метрах от жилой зоны. Этот проект был разработан в 2019 году, в январе 2020 года был направлен в управление Роспотребнадзора в Москву. И до сих пор вот мы даже по своим каналам дозвониться не можем, информацию получить не можем. Вот деньги бюджетные потрачены, а вот сокращение санитарно-защитной зоны не произошло. Замечаний тоже не дали, обратного как бы ответа нет. По данному вопросу запрос был, по нему почему-то ответили по Мещанбашскому скотомогильнику Северязвенному. По Шумардану вот до сих пор мы не можем ничего добиться. Мәскәү белән хәл ителүче мәсьәлә дә шактый вакыт сорый. Мондый тәҗрибә Тукай районында уңышлы үткән. Алар белән дә элемтәгә керергә кирәк дигән киңәш яңгырады. Соңгы елларда күп кенә җирле эшмәкәрләр һәм үзмәшгульләр бал, сөт продукциясе һәм башка төрле туклану товарлары җитештерә башлады. Тик аны сәүдә нокталарында һәм маркетплейслар аша сату өчен сертификат алырга кирәк, ә бу гаять катлаулы процесс. Получаю много обращений касательно сертификата соответствия. У нас появились на рынке, конечно, самозанятые, которые производят мед, мед, крем-мед, но они не могут получить сертификат соответствия, и в связи с тем, из-за того, что не могут получить, не могут участвовать и в маркетплейсах, и продавать в магазинах. Это первый вопрос по самозанятым, можно ли им как-то сделать так, чтобы они могли получить какой-то сертификат о соответствии. Сатыш авылыннан Илфир Садыков гаиләсе сыр җитештерә. Бер ел сертификат артыннан йөреп тә бу уңышсызлык белән тәмамланган. Югарыдагы җитәкчеләрдән ярдәм сорау эшмәкәрнең соңгы өмете. Һәр проблеманың аерым үзенчәлеге, хәл итү юллары. Киңәшмәдә яңгыраганнары чишелешкә зур адым. Саба районында Урманнарны саклыйк Бөтенроссия акциясе старт алды. Бу акция кысаларында соңгы ике елда 82 миллионнан артык агач утыртылды. Бу экологик программаларның иң масштаблы акцияләренең берсе. Катнашучыларның максаты быел 70 миллион агач утырту. Җиденче сентябрь көнне Саба урман хуҗалыгы вәкилләре, җитәкчеләр Сатыш авыл җирлеге территориясендә 100 төп нарат агачы утыртты. Акция Россиянең Табигатьне саклау министрлыгы, Урман хуҗалыгы федераль агентлыгы һәм Яшьләр гомумроссия халык фронты теләктәшлеге белән Экология милли проекты кысаларында тормышка ашырыла. Урманнарга бай булган Саба ягында моңа аеруча җитди карыйлар. Сатыш авылында инде без һәрдаим яз һәм җәй айларында агачлар утыртабыз, үзебезнең бюджет системасында эшләүчеләр, шулай ук авыл халкы агач утыртып, үзләренең территорияләрен тагын да матурлап, ямьләндереп, үзебезнең табигатебезне саклау, саклау өчен үзләренең көчләрен куялар. Безнең җирлектә, Алла бирса, сентябрь ахырларында шушындый, шушындый ук акция булачак. Инде без үзебезнең бу акцияне башлап җибәргән идек чишмә буенда, үзебезнең Сатшавыл чишмәсе кырыенда инде икенче ел рәттән агач утыртабыз. Шушы чишмә кырыен тагын да матурлар өчен шушындый акцияләр булып торып, агачлар утыртылып торсын иде. Нарат агачы утыртуның да үз сере бар. Бу безнең җирдә тиз арада тамыр җибәреп, җиңел үсеш алучы агач. Җирнең дымлылыгы гына борчуга сала. Коры җәйдән соң урманчылар яңгырлы көз килүен тели. Бу наратларны без селекционныйдан алдык. Бу наратлар ел ярымлык үскән наратлар. Ел ярымнан соң без моны күчереп күчереп утыртабыз. Бу нарат агачын без шунлыктан утыртабыз инде, бу безнең климатка күбрәк җайлашкан агач. Шуңа күрә бу безнең җирләр өчен җирләргә тизрәк тамыр җәя, әйбәтрәк үсеп китә. Шунлыктан без моны утыртабыз. Менә мондый акцияләрдә тагын нинди агачлар утыртыла? Нарат. Нарат, чыршы, аннары каен, акацияләр дә утыртабыз, карагай. Якын көннәрдә урманчылар Бигәнәй, Сатыш, Икшермә һәм районыбызның башка авылларында барлыгы 100 гектарга якын җирдә агач утыртырга ниятли. Мондый җирдә без 75 сантиметрдан 75 сантиметрга үсентеләрне утыртабыз инде. Су сибелә инде, коры вакытта тырышабыз инде сулар сибәргә. Ә болай яз-көз һава шартларына карап инде үзе яңгыр явып шулай үсеп китә инде. Тирәнлеге күпме булырга тиеш? Менә специально үзенең меш ни бар инде, размеры бар, шуны нигә тамырына үстерелгән үсентеләрнең тамырына специально ясалган меш. Шуны тыгасың да. Кыямәт купканда да агач утырт! Диндә әйтелгән бу сүзләр урманнарның никадәрле мөһим икәнлеген искәртә. Агач утырту акциясе урман, полосаларда гына түгел, торак пунктларда да кара көзгә кадәр дәвам итәчәк. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы оештырган Яшьләр вакыты туры быел Татарстан районнарының авыл җирлекләрендә эшләде. Өченче көн һәм кичә Яшьләр туры Саба районына да килеп җитте һәм Шәмәрдән, Лесхоз бистәләрендә эшләде. Яшьләр вакыты турының төп максаты, авыл җирлекләрендә яшьләрнең киләчәккә карашларын, авылларының үсеш стратегиясен күзаллауны ачыклау. Лесхоз урта мәктәбе базасында үткәрелгән чарада 14-35 яшьлек актив яшьләр катнашты. Аларны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов сәламләде һәм алда көтелгән фикерләү бәйгесендә уңышлар теләде. Мишә җирлеге башлыгы Азат Гатиятуллинга яшьләр турын оештыруда ярдәм күрсәткәне өчен Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министрының Рәхмәт хаты тапшырылды. Вакыт мөмкинлекләре яшьләр туры кысаларында республиканың аграр яшьләр оешмасы Авыл көче уенын үткәрде. Данный тур до этого времени проходил уже два раза, два года точнее, и это все проходило в районном центре. Сейчас мы понимаем о том, что нужно идти в корни и смотреть, вот чем же дышит сельская молодежь, что она хочет, как она видит развитие. Действительно, на сельских территориях очень много возможностей. На самом деле очень много разных идей у ребят появляется во время игры. Это и развитие туризма, это и развитие вот именно дошкольного образования, да. Но есть такие районы, в которых просто вот ребятам было бы классно отремонтировать детский садик, им было бы уже хорошо. Поэтому очень разные районы, очень разная молодежь и очень разная потребность. Чыннан да, шәһәрләрдә генә түгел, ә үзебез яшәгән авыл җирләрендә дә яшәү шартларын, мәнфәгатьләрне кайгырту мөмкинлекләрен булдырыр өчен җирлекләр бар һәм яшьләребезгә шул җирлекләрне тәкъдим итү мөмкинлеге бирелде. Шулай итеп, тур барышында аларга авыл территорияләренең ресурсларын билгеләргә, киләчәк образын төзергә һәм район үсешенә нәкъ менә алар нинди өлеш кертә алуларын бәяләргә кирәк иде. Яшьләр тирә-як авыллардан җыелганлыктан, һәркайсы үз җирлекләрендә күргән үсеш стратегиясен алга сөрде. Барлыгы сигез командага берләшеп эшләде алар һәм үз фикерләрен яклады. Өченче командага бирелгән шундый бирем. Биредә менә язылган инде, киләчәктә шушы биш ел эчендә, биш ел аралыгында безнең җирлектә нинди һөнәр ияләре безнең кирәк булачак һәм инде аларның эффективный эшләре ничек булачак, шуларның нәтиҗәләре турында безгә монда сораган. Без инде менә хәзер барлыйбыз кемнәрне биредә язу турында. Инде монда шушы җирлектә укытучымы анда, авыл хуҗалыгында эшләүчеме, урман хуҗалыгында эшлиме, яки программистмы, яки блогердыр бәлки бүгенге заманда бик актуаль һөнәрләрнең берсе шулай бит. Без бүгенге көндә инде менә команда белән хәзер фикерләшәбез. Миңа калса җирлектә кирәктер инде әлбәттә иң беренче чиратта мәгариф юнәлешен үстерергә һәм инде Һөнәри юнәлеш буларак авыл хуҗалыгын үстерү кирәктер дип уйлыйм. Аннары соң инде киләчәктә шушыннан башлап без инде яңа төрләргә дә ачыш ясарга тиештебез дип уйлыйм миңа калса. Мин телим безнең киләчәктә клубта әдәби кичәләр үткәрүен һәм шулай ук клубта дискотекалар үткәрергә иде һәм оста кул оста куллар түгәрәге үткәрәсе килә. Мин телим безгә олы яшьтәге кешеләр үзләре килеп өйрәтсеннәр дип теләр идем. Яшьләр турын оештыручыларны өлкәннәрне киләчәктә җәлеп итәрдәй нинди файдалы мөмкинлекләр тудырып булуы да кызыксындырды. Район үзәгендә, шул исәптән авыл җирлекләрендә дә өлкәннәр өчен чаралар шактый үткәрелә. Бигрәк тә спортта, үзешчән сәнгатьтә актив алар. Милли гореф-гадәтләрне саклаучы кич утырулар да авылларда саклана. Шулай да яшьләрнең киләчәктә өлкәннәрне дә актив тормышка тартуда фикерләре ачыкланды. Үзара очраштыру, алар катнашында әдәби кичәләр үткәрү һәм башка идеяләрне ачты алар. Чара ахырында районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов оештыручыларга да, катнашучыларга да үзенең рәхмәтен белдерде, актив, инициативалы яшьләр үсәчәгенә ышанычын җиткерде. Август уртасында башланган республика буенча тур ахырына якынлаша. Менә бу кызлар-җегетләр бөтен республиканы әйләнеп чыктылар. Инде аларның оценкасы буенча Саба яшьләре ахыргы урыннарда түгел, аларның идеяләре һәм булган фикерләре бик кызыклы дип безгә алар җиткерә иде. Инде менә бүгенге көндә Саба районында, республикада барлык мөмкинлекләр тудырылган. Кеше үзен теге яки бу өлкәдә күрсәтә ала. Физкультура булсынмы ул, мәгариф булсынмы, здравоохранение, культура булсынмы, яшьләр сәясәте булсынмы. Шуңа күрә бүген республикада барлык мөмкинлекләр дә бар дип әйтергә кирәк, шулай ук Саба районында да. 23 нче августтан бирле Яшьләр туры республика районнарының йөзгә якын авыл җирлекләрендә узган. Унынчы сентябрьдә ул төгәлләнә. Акча санаганны ярата һәм санаган саен арта. Бу гыйбарә барыбызга да таныш. Дөньясы акчага көйләнгән заманда яшибез. Һәм безнең арабызда тормышын, һөнәрен акча санауга багышлаган кешеләр бик күп. Бу атнада нәкъ шул төркемгә керүчеләр, ягъни финансистлар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Шул сәбәп белән без район финанс-бюджет палатасына барып, Анда хезмәт куючылар белән очрашып, аларның эшчәнлекләрен күзәтеп кайттык. Хәбәргә күз салыйк. Саба үзәгендә хакимият йорты каршында район мәдәният йорты белән янәшә бик матур бина бар. Аның тирәсе ел әйләнә яшеллектә, ә җәйләрен шау чәчәктә. Шушы гүзәллектән илһам алып хезмәткәрләр бина эченә үтә һәм бетмәс-төкәнмәс саннар диңгезенә чума. Океанына дисәк тә була. Финанс-бюджет палатасында хезмәт куючылар турында шулай әйтсәк, һич кенә дә арттыру булмас. Бу атнада финансистлар сигезенче сентябрьдә һөнәри бәйрәмнәрен каршы алдылар. Финанс-бюджет палатасы дигәндә гади халык акча белән идарә итә торган оешма икәнне аңларга тиеш. Ә акча ул дөнья тоткасы. Аның белән дөрес идарә итмәсәң, дөньясы ишелә дигән сүз белән дә килешерсез. Саба районының финанс-бюджет палатасы район бюджетының икътисадый экономиясен әзерли, район бюджетын формалаштыра һәм аның үтәлешен алып бара. Оешма белән инде менә 23 ел дәвамында Шәмсун Сөнгатов җитәкчелек итә. Ул биредә утны-суны кичкән җитәкче. Булды авырлыклары, килде җиңеллекләре диеп, бүгенгесе көнгә шөкер итеп, эшен оештырып алып бара. 23 Ел эшләү дәверендә инде мин эшкә килгән вакытта бик авыр вакытларга туры килдек инде. Халыкка, хезмәткәрләргә, укытучыларга, ул вакытта әле авылдагы ФАПлар да бездә ие. Аларга хезмәт хаклары түли алмадык культура работникларына. Аны инде төрле чаралар белән түләдек бит инде. Взаимозачетлар вакыты. Без ул чорларны да исән-имин үткәреп җибәрдек. Бездә эшләгән хезмәткәрләр бала тапканнан соң аларга Юк кына суммадагы пособиеләрне түлә, түли алмадык. Алар прокуратурага жалобалар биреп, ул юлларда да йөрисе булды. Менә без бу юлларны инде исән-сау үтеп китеп, хәзергесе көндә инде хезмәт хакларын, газларга, суларга, утларга, баланы ашатырга акчалар вакытында түләп барабыз. Вакытында Бүгенге көндә бурычларыбыз юк. Бу коллективта ун кеше хезмәт куя. Алар районның 20 авыл җирлегенең бюджетын эшләргә ярдәм итәләр. Шулай ук район хакимияте, аның кайбер бүлекләре, Нарат боз сарае бюджетлары да алар өстендә. Ел буе шушы эшләрнең үтәлешен контрольдә тоталар, керем, чыгымнарны барлыйлар. Эш бервакытта җиңеләлми, җиңеләйми инде ул. Һәрбер оешманың бюджетын, һәрберсенең керемен, чыгымын карап, төгәл итеп эшләп барырга тырышабыз. Безнең яшәеш оешмалардан тора, оешмалардан кергән керемнәрдән тора. Менә урамнарда кыш көне карларны да чистартып була, багана утлары да янып тора, әгәр дә оешмалар вакытында салымнарын түләп барсалар. Район бюджеты районыбыз оешмаларының һәм гражданнарның милек, җир салымнарыннан туплана. Моңа әле дәүләттән дә субвенцияләр, дотацияләр өстәлә. Алай да төп чыганак булып үзебез калабыз. Һәм җирле салымнарга халык изге бурыч итеп карасын иде, ди Шәмсун Әкбәр улы. Коллективына ул шушы тынгысыз эштә бары тик уңышлар гына тели. Хөрмәтле финанс хезмәткәрләре! Сезне, рөхсәт итегез, Финансистлар көне белән котларга, барыгызга да исәнлек, саулык теләргә. Безнең коллективыбыз районда үткән барлык спорт, мәдәни чараларда актив катнашалар. Боларның дәлилләре булып, аларның яулап алган грамоталары тора. Алар шулай ук районыбызның экономик үсешенә дә зур өлеш кертәләр. Район бюджетын вакытында эшләп, сессияләргә кертәбез, депутатлар каршына. Аларның барсына да шушы эшләрендә уңышлар теләр идем. Алар һәрвакытта тагын барлык чараларда актив катнашсыннар, бергә-бергә матур итеп эшләргә язсын иде безгә. Коллектив хезмәткәрләре белән бай һәм эшен тотрыклы алып бара. Исәп-хисап бүлеге җитәкчесе Гөлнара Заһидуллина үз вазыйфасында алыштыргысыз хезмәткәр. 20 елдан артык ул эш өстәле артында иң катлаулы финанс операцияләрен башкара. 20 елдан артык стажым булса да, бүгенге көндә дә без әле һаман өйрәнәбез, һаман да безнең үзгәрешләр бухгалтер эшендә бик күп була. Бу эштә юрист та булырга кирәк, экономист та булырга кирәк, бөтенесен кадрлар белән дә эшләү бик күп тора инде бездә. Һәм мин бөтен коллегаларыбызны, финанс өлкәсендә эшләүче чын күңелдән шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Безнең авыр һәм җаваплы эшебездә иң беренче чиратта сабырлык инде, төгәллек һәм менә авыртмыйча матур гына дус-тату булып яшәргә, эшләргә язсын. Район финанс-бюджет палатасының баласы булып, аерылып башка чыккан үзәкләштерелгән бухгалтерия дә алар белән бер түбә астында эшли. Биредә 35 хезмәткәр районның 77 оешмасы белән хезмәттәшлек итә. Аларның эшче хезмәткәрләренә хезмәт хакы исәпли, төрле оешмалар каршындагы хисап эшләрен алып бара. Баш бухгалтер Алсу Миннегәрәева үз эшенең бар җаваплыгын аңлап, кул астындагы һәр бухгалтер белән эшен җайга салып алып бара. Бу үзәкләштерелгән бухгалтериядә барлыгы 35 бухгалтер. Минем кул астында 34 бухгалтер эшли. Төрле-төрле вазыйфалар башкаралар инде алар, төрле-төрле отделлар бит инде безнең бухгалтериядә. Бар зарплата отделы, бар отчетлар отделы, бар күчерү отделы, касса бар, нефинансовые активы отделы бар инде. Алар барысы да менә шулай иттереп отделлар бүленгәннәр. Бухгалтерлар һәрберсенең үзләренең вазыйфалары бар. Мин менә шуларның эшләрен контролировать итеп барам инде. Отчетлар эшлибез инде бергә, бергә күчерәбез. Как бы вторая подпись булып бара инде минем подпись күчерү вакытларында, поставщикларга күчергән вакытта. Налоглар күчерәбез бит инде, налоглар рассчитывать итәбез, отчетларны вакытында тапшырып барырга кирәк бит инде. Менә үзәкләштерелгән бухгалтериянең эше шуннан гыйбарәт инде. Барлыгы 77 оешмага без хезмәт күрсәтәбез. 77 оешманың һәрберсенең бит инде аның ничә төрле отчеты бар, һәрберсен вакытында аның тапшырып барырга кирәк. Вакытында тапшырмасаң бит инде налог, налоговыйга тапшырмасаң, пенсионныйга тапшырмасаң, штрафлар китә. Менә моның барысын да вакытында эшләп барырга кирәк инде. Илнар Галиев үзәкләштерелгән бухгалтериядә хезмәт хакы исәпләү бүлеген җитәкли. Аның кул астында дистәләгән бухгалтер эшли. Алар үзләре җаваплылыгындагы, ягъни 77 оешманың хезмәткәренә хезмәт көненә карата тиешле хезмәт хакларын исәплиләр. Аларга айга ике тапкыр хезмәт хакы күчерәләр. Бухгалтериягә мин укыдым Казанда, биш еллык белем алдым. Инде югары белем. Аннан соң шушында кайтып, шушында эшли башладым. Инде эшли башлаганыма ун ел була. Мин монда тулысынча бирелдем. И хәзерге вакытта шушы бүлек җитәкчесе булып унҗиденче елда куйдылар. Дүрт ел башкарам. Үземнең эшемне бик яратып эшлим. Кул алмаш, хезмәтне алыштыручы яңа көчләр һәр һөнәрдә дә бик актуаль. Бу коллективны бухгалтерлар мәктәбе дияргә дә мөмкин. Акча санау эшен һөнәр итеп алган яшь белгечләрне биредә бик теләп эшкә кабул итәләр. Уку буенча практика үтәргә мөмкинлекләр тудыралар. Ильвина белән Айзирә әле бухгалтерлык эшендә тәүге чыныгуларын гына алалар. Эшли башлаганнарына ике генә ай. Алар үзләрен һөнәрле иткән җитәкчеләргә эш серләренә төшендергән наставникларына бик рәхмәтле. Үзем аграр көллияттә экономист-бухгалтер бүлеген тәмамлап, монда эшкә килдем. Уку дәверендә безне төрле оешмаларга практикага җибәрәләр ие. Һәм дә мин ике ай шушында финанс-бюджет палатасында практика үттем. Чыннан да бик ошады. Эшкә сразу кереп киттем, чөнки укуда алган белемем кулланып монда бергә эшләдем. Һәм шуннан соң тагын диплом алганнан соң да сүз куйган идем үземә, чыннан да монда эшкә керәчәкмен дип. Шамсун Акбершка рәхмәт бик зур. Яшь поколениегә менә безгә шундый возможность биргәне өчен елмаеп каршы алды безне, эшкә урнаштырды. Һәм дә мондагы яшь специалистлар дагын барысы да үз эшләренең остазлары, төбенә төшеп барысын да эшлиләр. Коллектив та безне иң беренче көннән үк елмаеп, яхшы караш белән каршы алды. Хәзерге моментта минем эшем бик авыр, бик җаваплы. Минем карамакта 19 оешма тора, аларның араларында мәктәпләр, балалар бакчасы, спорт оешмалары дагын бар. Эшемне бик яратып башкарып эшлим. Әле хәзерге моментта дагын өйрәнәм, өйрәтәләр, булышалар. Үзебезнең наставникларыбыз дагын бар. Югалып калмыйбыз, алга таба эшлибез. Һәм шундый фикердә әйтәсем килә, яшь поколение курыкмасын бухгалтер эшеннән, кызлар да, җегетләр дә безгә килсеннәр, барысын да өйрәтәләр, булышалар, күрсәтәләр. Минем карамакта 17 оешма, аның мәктәпләр бар, садиклар бар, ике оешма менә бассейн белән Центр детского творчества бар. Иң беренче очракта рәхмәт әйтәсем килә әни белән әтигә. Бухгалтер эше бик авыр, җаваплы эш, кирәкле эш. Акча белән эшләү бик кирәк. Гаилә алып барырга да бөтен нәрсәгә кирәк инде. Рәхмәт Закирҗан Минемовичка. Өч ел дәверендә укып чыктык. Укуны бетергәч, кая урнашырга дип уйлап, сразу Шамсун Акбирыч килде инде. Шунда бардык. Эшкә урнаштык. Биш куллап каршы алды безне, рәхмәт әйтәсем килә. Шушы ук бинада акча санау, бүлү кебек финанс эшләрен башкара торган тагын бер бик җитди оешма үз эшчәнлеген алып бара. Татарстан Республикасы Финанс министрлыгы Казначылык департаментының Саба районы территориаль бүлеге ул. Коллектив белән Фәридә Вәлимөхәммәтова җитәкчелек итә. Район икътисадының тотрыклылыгы, социаль һәм башка күп кенә проектларның уңышлы тормышка ашырылуы аларның эшчәнлегенә нык бәйләнгән. 11 хезмәткәр бюджет акчаларының максатчан, дөрес тотылышын контрольдә тоталар, бәйрәмнәрен күтәренке кәеф белән каршылыйлар. Сигезенче сентябрь ул халык календаренда финанс хезмәткәрләре көне итеп билгеләнеп үткән. Шушы көн уңаеннан мин үземнең Хезмәткәрләремне, шушы бер бинада тату, матур итеп эшләүче финанс-бюджет палатасын, аның җитәкчесе Шамсун Акберовичны, аның хезмәткәрләрен һәм үзәкләштерелгән бухгалтериядә эшләүче егет-кызларны, үзебезнең күрше районда эшләүче коллегаларымны, алар Кукмара, Әтнә, Арча, Мамадыш, Балтач районындагы коллегаларымны чын күңелдән шушы һөнәри бәйрәмебез белән Тәбрик итәм. Финанс эше ул бер яктан кызыклы да, икенче яктан җаваплы да. Шушы безнең эшләгән эшебездә безгә җаваплылык, тырышлык, намуслык, игътибарлык бик кирәк. Шушы хезмәтебез безнең һәрвакытта тиешленчә бәяләнсен, уңышлар китерсен. Финанс хезмәткәрләренә мин гаилә бәхете, тигезлек, ныклы сәламәтлек, эшләрендә зур уңышлар теләп калам. Бәйрәм белән! Финанс өлкәсенең барлык хезмәткәрләре, сезнең исап-хисапларыгыз дөрес булсын, отчетларыгыз җиңел тапшырылсын, ә контрольлек итүче хезмәтләрнең тикшерүләре җиңел узсын диеп телибез. Барлык эшләрегездә уңышлар һәм үз көчегезгә ышанычны бервакытта да югалтмагыз. Бәйрәм белән! Саф сулы ямьле Саба экологик проектының чираттагы маршруты гүзәл табигатьле Оет авылында узды. Биредә ике чишмәгә җан өргәннәр. Тулырак, чираттагы хәбәрдә. сине сагынып кайтам. Улың, кызың бүген күрмәде. Оетлылар кунакларны Нуршат чишмәсе янында ипи-тоз белән каршылады. Чал тарихлы Шыңар ягы китабы авторы Айдар Гарипов авылның тарихы белән таныштырды. Оет борынгы авылларның берсе. 1714 нче елгы язмалардан ук биредә 44 хуҗалык барлыгы билгеле. Оет атамасының килеп чыгуы да кызыклы. Оет, уемлы җирдә урнашкан, ике тау арасында урнашкан дигән мәгънәгә ия. Бу мишәрләр диалектында күренергә мөмкин, күренә инде дип аңлатырга мөмкин. Икенчесе, аның манси теленнән кергән вакытта аның мәгънәсе бар. Ул инде болынлы, сулы, болынлы урын дигәнне аңлата икән. Менә шундый чыгып, шул яктан чыгып караган вакытта йортның урнашу урынын аңларга мөмкин. Оетларда туып буламыни, иҗат итми торган җан белән күргәзмәсендә шушы авылдан чыккан Энҗе Заһидуллина иҗаты да тәкъдим ителде. Оетлылар шулай ук фронтовик язучы, журналист, Солдат даны китабы авторы Минһаҗ Гыймадиев, медицина университеты профессоры Марат Гыймадиев, Кызыл Байрак ордены кавалеры Вагыйз Харисов, Советлар Союзы Герое Вәлит Хаҗиев, Сабантуйлар батыры, республика чемпионы Әсгать Гайфуллиннар белән дә горурлана. Ибраһим Галиев дигән кеше, шушы Өет авылыннан чыккан, Сталин премиясенә лаек булган кеше. Ул турыда да беләсездер. Мин болай гына инде бүген бит инде икътисади яктан күзлектән карыйлар. Караган Сталин премиясе ул 100 мең биргәннәр ул вакытта. 100 мең сум акча күз алдына китерәсез. Һәм бу кеше нинди эш башкарган соң? Ул, димәк, танклар ясау заводында Уралмашта эшләгән бу. Эшләү технологиясен ике тапкыр арттырган, металл эретүнең ике тапкыр вакытын кыскарткан. Оет авылында туып үскән Нуршат Йосыпов Теләче районында гомер кичерә. Әлеге матур чишмә аның көче белән торгызылган. Менә шул чишмәләр белән әзрәк соңгы вакытта мавыгып киттем дә, авылларда да күреп йөрим, бик матур чишмәләр, самавырлар куялар, кеше авыл эчләрендә сулар агып тора. Шуларга карап, Менә авыл эчендә бер матур чишмә оештырасы килде инде. Кайткан кешеләргә дә алырга ату бер җирдә дә чишмә суы алырдай урын юк шикеллерәк инде барыбер. Кешенең һәрбер кешенең өенә су, чишмә суы кергән булса да, ну, төрле кеше төрле чишмә сайлый бит хәзер, әйбәтрәк суны инде. Менә шушы чишмәне авыл халкы, килгән кунаклар алып Китеп, рәхәтен күрсеннәр, тәмле чәйләр эчсеннәр шушы су белән. Бәйрәм чарасы уртак көч белән яңартылган Тау чишмәсе янында дәвам итте. Ак калфак, Мирас клубына йөрүчеләр печәнгә төшү өмәсен күрсәттеләр. Киерелеп печән чапкан егетләрне кызлар салкын әйрән белән сыйлады. Назалы, Зәңгәр чиләк җырлы-биюле уеннары һәркемнең күңеленә хуш килде. Яшьләрнең актив булуы аеруча куанычлы. Хәзер шундый тәүфыйклы яшьләр үскәннәр, сөенеп бетә алмыйбыз без бу хәлгә. Бу чишмәнең матурлыгына исең китәрлек, әле тегендә тагы икәү бар. Аллаһы Тәгаләкәем барсына тагын саулык, сәламәтлек бирсен. Ил-көннәребез тыныч булсын, Ходаем. Вирус дигән афәт чирләр узып китсен. Халыклар, авылыбыз халыклары, бөтен җирдәге халыклар, бөтенесе сау-сәламәт булып, шатлыкта, байлыкта, Кайгы-хәсрәтләр күрмичә, шулай итеп яшәргә язсын. Балалылар балаларының хәсрәтен күрмәсен. Олылар үзләренең балаларының хәсрәтен күрмәсен, я Раббым. Балаларга бәхет, тәүфыйк, шәфкать, миһербан бирсен. Тигезләр тигез яшәсен. Тигезсезләргә Аллаһы Тәгалә хәерле сабырлыклар биреп, хәерле ярдәмнәр биреп, Шатлыкта, куанычлыкта яшәргә насыйп ит, я Раббым, барыбызга да, бөтен кешегә. Бәйрәмдә катнашучыларга кәрҗин үрү буенча Марсель абый Мөхәммәтов күрсәткән мастер-класс бик ошады. Чара ахырында Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Ләйсән Билалова проектның максаты белән таныштырды һәм сүзен изге теләкләр белән тәмамлады. Бүгенгә булган атна информацион программасын төгәллибез. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Бездән аерылмагыз. Кәефләрегез һәм тормышыгыз һәрвакыт бәйрәмчә булсын. Күңелле һәм файдалы яллар сезгә!